Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның халык язучысы, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, язучы Марсель Галиев. Марсель абый, исәнмесез? Исәнмесез. Марсель Галиев исемен атаганда үзенчәлекле стильдә язучы дип әйтәләр беренче чиратта. Гомумән алганда, әгәр дә инде язучының ул үз стиле булмаса, ул укучыга, тамашачыга ул кадәр кызык та булмас иде. Шулай бит, Марсель абый. Менә сезгә үзегезгә әдәбиятта каләм тибрәтүдә үз стилегезне табу, ул ничек булды? Аңа кемдер этәргеч бирдеме? Әллә ул менә шулай тормыш тәҗрибәсе белән килә торган әйберме? Башта мин үз стилемне таба алмыйча бик озак яфаландым, дөресен әйтергә кирәк. Ул инде мин проза белән шигъриятне аралаштырып башладым, башта ук. Беренче хикәяне Совет Хәйбулин бастырды минем Азнакайда. Мин басылып чыккач карыйм, минем бер сүз дә юк анда. Бөтенләй төзәтелеп беткән. Һәм хикәя нинди диген, солдатта поста торганда, анда һөҗүм итеп, полиция комсомол бирдине, менә шундый тема. Шулай башлаган кеше мин. Аннары инде әкрен генә үз стилеңә киләсең, инде табасың, эзләнеп, укып дигән кебек. Тормыш үзе китерәдер инде, белмим, ничек аны иштке халәте ничек буладыр, ансын аңлатып булмый. Мин инде үзем Рөстәм Кутуйны бик яраттым. Дөресен әйткәндә, прозаик буларак, шагыйрь буларак түгел. Аның рус прозасында гаҗәп теле, бер рус язучысында да андай тел юк. Шигъри дә ул үзе гаҗәп. Менә шул бик нык итәреш бирде дип саныйм мин үземә. Ягъни бар теге тормышта якын тирәдән әдәбият дөньясыннан күпмедер дәрәҗәдә танышып, күзаллап, ниндидер үз сукмагыңны салу. Сезнең менә әсәрләрегездә, китапларыгызда мин шактый гына гадәти көндәлек тормышта бик сирәк кулланылган сүзләргә тап буласың. Бу шулай махсус эшләнәләме? Әллә сез аларны нәкъ менә шушы сүзләрне киң кулланышка, әдәбиятка кертү юнәлешендә менә максатчан эшлисезме? Безнең Азнакай ягындагы тел шундый инде үзе. Безнең якта Флора Сафиуллина профессор, белгече битендә. Безнең укытучыбыз экспедициядә булгач, телнең үзәге шунда икән дип әйткән иде, дөресен әйтергә кирәк. Теге Арча ягын түгел. Азнакай ягы. Безнең якта тел бик бай, шулай ук. Менә теге д белән генә сөйләшәләр әзрәк. Кызыл бозау дип инде шундайрак. Диләштереп. Д түгел ул, аны әйтә белергә кирәк. Д белән з арасында дифтонг дип маталау. Аны әйтеп кенә җибәрәсең, ничектер д дип басым ясап түгел. Кызыл бозау, менә шулай әйткән. Калган тел байлыгы бик көчле сүздә юк. Мин шул халыктан ишетеп калган сүзләр. Үземә ягып калган сүзләрне кулланам мин әдәттә. Инде әйтеп киттегез, менә сез бит инде шигърияттан башлаган кеше, әдәбиятка, зур әдәбиятка, шигърият аша килгән язучы. Бу уңайдан сезнең биографияда булган бер вакыйганы искә төшереп үтәсем килә. Сез 8нче классларда укыганда Стена газетасы чыгарырга кушыла һәм шул вакытта укучыларга шигырь язарга йөкләмә бирәләр. Һәм сез шул вакытта бер 4 еллык шигырь язганнан соң, менә мондый сүзләр әйткән булгансыз. Бүтән мәңге шигырь язу газабына алынмаска дигән исәпкә килдем. Менә бер яктан караганда үзегезгә шундый ниндидер бер сүз бирәсез, шигырь язмаска дигән, бу инде бәлкем балачак хатирәсе белән әйтелгән сүзләр булгандыр. Шигърияткә килү аннан соң ничек булды? Менә шушы вакыйгалардан соң. Армиягә баргач, туган якка кунакка кайтып, кире барган вакытта Идел күперен чыкты поезд, мин утырган поезд. Мин шок катып беренче мәртәбә күперне күрдем.
идилне деген кебек. И шунда шигырь туды, кинәт күңелгә. Шуннан соң инде мин изгенә теге вак шигырь китаплары җыя башладым, укый башладым. Бигрәк тә менә Раул Фәйзуллиннар чырый ул вакытта. Юка китаплар чыгарганнар бик күп. Шуларны мин җыеп алып кайтып киттем. Армиягә и шунда яза башладым мин. Алар әлбәттә иранчык шигырьләр инде, күрсәтерлек түгел беркемгә дә. Мин хәтта русчада яза башлаганым ул вакытта. Чөнки бер рус татар кешесе юк кырыйда. Ел ярым гел русча сөйләшеп, төшкәдә русча гына сөйләшәләр мине төштәдә. Менә шундый хәлгә җитәсең. Телне бик тиз онытырга мөмкин икән, бик тиз үзгәртергә мөмкин. Кешенең шуны аңладым мин армиядә. Кайбер кешеләр аны онытып кайткан була бит инде. Ул кыланып та түгел, ул чынлап та шулай була. Ягъни аның чыны шул. Телнең тәме китә. Икенче телгә күчәсең ул. Менә шуңа күрә балаларында хәзер теге мәктәп балалары бер тәме китсә, аны кире кайтару бик авыр булачак дип уйлыйм мин. Үземнән беләм, чөнки гел чиста татар авылында үсеп, татар мәктәбе бетереп, минем дә тел үзгәрә башлагач, аңа да тәэсир итеп була икән. Менә шуны бик нечкә бер тел. Сез әйтәсез, менә шигырь язу ул агыш формасындарак күктән төшсә языла, проза инде ул чын мәгънәсендә үз-үзеңне мәҗбүриләп диярлек утырып язарга кирәк, ягъни кара эш формасында. Менә проза язу, әсәрләр язуда сез үз-үзегезне нәрсә белән мәҗбүр итеп утыртасыз? Ниндидер мотивация бармы сезнең? Менә бу романны, бу әсәрне, бу повестьны язып бетергә кирәк, нәрсәгәдер өлгертергә кирәк дигән максат куеламы? Нәрсә ул? Мен элек иҗат йортлары бар бит. Мәскәү астында кыш көне шунда барадыр мен язарга. Бер повесть язып кайтам, 24 көн буладыр ул. Ашау эше Худайдан дигән кебек бөтен әйбер бар. Чаңгыда шуларга, урман шәбинде. Мен урманны да шул Мәскәү астында беренче мәртәбә кышкы урманны күрдем. Авылның урманына бит чыгып йөреп булмый булай. Безнең авылдан ерак түгел урман. Ләкин анда барган булмады мин бала чакта. Һәм шоккатым бер 10га якын кош тавышы кыш көне сайрыйлар үзләренчә. Сандугач түгел әлбәттә теге бүтән кошларын. Менә шунда бүтән теге шортлар бар иде. Анда яһүдләр бик күп теге яһүд язучылар аларны бит Кафка, Джойс дип сөйләшеп торалар алар. Бу сиңа тәэсир итә. Һәрбер ишектән ишетелә теге машинка тавышы, ул вакытта машинкалары. Шулар сиңа тәэсир итә менә үзеннән үзе. Көнгә 10-15 бит язылалар инде ул вакытта. Ягъни шундагы мөхит үзеннән үзе сезне шушы иҗатка этәргә итә. Менә ул әйбер бетте хәзер. Иҗат йортлары бетте дөресен әйткәндә, аларны каядыр алып бетерделәр. Су буеннан әнкәй кайтып килә. Күзге моң һәм башка сезнең менә шундый популяр җырларыгыз дип әйтик. Бүген дә халык авызыннан, халык теленнән төшми. Алар сәхнәдә гел яңгырап торалар. Җырларыгыз сезнең әйтер идем менә аз булса да алар берәгәйле. Менә бүгенге көндә Марсель абый, ни өчен менә бу жанрда сезнең иҗатыгыз тукталган дип әйтим мин инде, туктап торамы ул, әллә илһамландыру, илһам чыганагы юкмы, нәрсә сәбәп? Беренчедән композиторлар юк. Минем тирәдә композиторлар юк. Сезне илһамландыручы композиторлар мәллә сезнең менә таләпләргә җавап бирә торган? Гомумән таныш түгел мин композиторлар белән. Алар бар микән әле гомумән? Менә электә мин теге әйтгән шул кайту җыры бар бит, һаваларда торнага тавышлар. Шуны мин Сара ханым Садыйковага бирдем бер мәртәбә, беренче мәртәбә. 3 ел яткырды булам. Юк дигәндә. Былай мен әйтәм, минем гомер узып китә. Бер композиторга биреп, шулай 4 ел көтеп ятып. Мин моны кесәгә тактым да бер 10 штук язып машинкада бастырып. Композиторларны күрәм, бирәм. Һәрберсенә бирәсез.
койсы язады. Бір 6-7 композиторға бергенміндер. Ол вақытта композиторлар бар еді. Қазір бет мен композитор деген кіші де көрмеймін қырайда. Мына шул вақытта біріншесі яздылар да, ләкин бірсі де бармады. Мен ұшатмадым. Хәтта Мәсғүде Шәмсеттинова язған еді, ол кавалерия атлары шопқан кебек итеп язған еді. Менің үлән үстінен шабалар алар, теге аряқ болынман. И мына шул Батыркаева белән Луиза Батырбалары дип чыкты инде, анда башта Батыркаева ел. Таныштык, русча сөйләшеп утыра. Союзга келген. Сезнең дә берәр сүзегез юкмы соңда инде язган шигырегез ди, җырга? Минем соңгысы калганы бик теләмичә генә бирде инде. Русча сөйләшә бит. Татарча белми дә кебек. Бирде булганы. Үзгәрттерде. Шул русча сөйләшсә дә, татар телен шул кадәр туя, җырга нәрсә кирәген белә. Ул без бит шигырьне, менә мондый гадәти шигырьне бит җырга салып булмый, дөресен әйтергә кирәк, күбесен. Онда сүз күп була, тыгыз була ул фикер. Әмма сүз аз булырга тиеш җырда. Менә шул язып бирде, ул бер атна эчендә язып, ул аны инде Хайдар Бигишевка бирде, китте. Менә шулай итеп аның белән һәм бу иҗади дуслык, ул теге Субуйнан әнкәй кайтып килә. Ул бер 6 җыр яздык бай, без аның белән аның нәкъ вакытында туры килдем мин. Теге иҗади өлгергән вакытында дигәнсең. Бальзамын алдым инде. Менә шундай. Бүгенге көндә дип әйтгәндә аеруча менә профессиональ язучылар, профессиональ шагыйрьләр авызыннан татар җыр сәнгатенә карата, аның сыйфатына карата шактый тәнкыйть сүзләр ишетергә туры килә. Сез үзегез дә менә шушы татар җыр сәнгатенә якын булган кеше буларак әйтегез әле, бүгенге татар җыр сәнгатендә, татар эстрадасында сезне күңелне тырнап торган нәрсәләр бар? Татар җыр сәнгатендә һәркем үзе шигырь язып, һәркем үзе көй яза башлады. Күпләр инде. Бу минем үземнең көем дип әйтәйин. Шулай дип әйтүгә минем кайф кырыла. Шунда. Үзе язган була сүзләр, сүзләрнең тел ягы бик йомшак. Көйдә матур гына моментлар бар, сүздә юк. Ләкин ул тулысынча эшләнеп беткән булмый. Менә әйтик, Сәйдәш көйләре логикасы бар бит, эшләнеп беткән. Әмма матур бер ни чагылып китә дә бетә тә. Көй камил эшләнмәгән була. Һәм сүзләр дә шулай ук. Теләсә инде сүзгә язып, үзләре. Менә үлем бугай бер узак барачак безнең, хәтта туктар микән дип тә үлем. Чөнки ниндидер бер чаралар күреп, моны җайга салырга, тәртипкә салырга мөмкиндер бәлки. Менә бит элек китерәләр инде җырны. Аны бит комиссия карыйлар. Сәнгать советы. Радиода. Алар карый, анда шагыйрьләр утыра, анда композиторлар. Алар карыйлар, үткәрәме, үткәргә буламы, юкмы? Хәзер бит һәрбер сүзе керә дә. Ягъни бүген фильтр бетте, фильтр юк, кирәк юк. Алай булмыйдыр ул. Бүтән нәрсәгә лайтык анархия була алмый бит. Анарсын хәзер җырнигә язып булмый. Без яза да алмыйбыз. Әгәр дә менә мен күптән түгел Алмасхан белән яздык без җыр. Ялы Казан дип атала ул. Ул конкурста урында алды. Шуны җырны конденсиягә yetkерү хәзер бик авыр икән. Анда теге нәрсә дип арадашчылар була. Элек бит композитор, җырчы син Üç kişi idi. Üç kişi. Hazır. Arıyorsun. Hazır proses kapladı. Yaşıyorsun, bitti. Hazır bir aranjirovщик деген kişi var. Hem o kompozitordan da mühimrek kişi eğlenip beraber. O bütün kişiden de üstün bulup çıktı. Ona tüyler gereken. Benim raz sözlerini yazgam ben, kompozitör yazgam, benim turizm kimi o kişiye. Мен шуңа күрә мин җыр яза алмыйм хәзер.
Bugün Marcel Галиевның ijatına, onun kitaplarına ihtiyaç, сорау ни дәрәҗәдә? Аның китапларын кибет киштәләреннән кырып себереп алып баралармы? Әллә тузан җыеп жатамы? Бармы сездә инде булса мәгълүмат, информация? Китаплар дип әйтерлек тә түгел, чөнки 1000, 1000 2000 бик булса тираж белән чыга. Элек бит 15-20 мең белән чыгадыр без. 30-35ләр дә бар әле. Мен менә Мәскәүдә чыккан китап 75 мең. Ул шуңа күрә аны анализлап торуында кирәге юктыр дип саныйм. Ул кирәген ул бетерелә бу 1000 китап, 1000, 2000. Сез бит инде заманында язучылар, Татарстан язучылар берлегендә матур әдәбиятны пропагандалау бүлегендә эшләгәнсез. Менә ул вакыттагы пропаганда һәм бүген пропаганда нинди? Хәзер пропаганда юк дәрәҗәсендә инде ул. Ул бит элек без ничек чыгадырык? Районнарга чыгабыз, группалап, әйтик, язучы һәм артистлар алып. Андайын райком белән сөйләшенә, югарыдан обкомиссия белән сөйләшәдерик без. Ул партиянең бер шөгыле кебек тоеладыр инде безгә. Эшчәнлеге, бер юнәлеше, халык белән эшләү. И районнарга чыгабыз, и кичәләр бик затлы кичәләр үткәрә башладык без. Илис Гадилевне беләсездер инде, ишетеп, аның дикторы бит ул. Башта. Аннары телевизиядә эшләде. Һәм мен күчте шунда безнең пропаганда бюросына. Без әдәби музыка кичәләрне башлап җибәргән кеше беренче мәртәбә. Аңанчы юбилей кичәләре буладыр, партия кешеләр чыгып утыра, президиум өстәле куела. 1 сәгать доклад сөйлидер язучының кайда уңай герой, кайда тискәре герой, трибунадан бер язучы сөйли, өлкән язучы синең әсәрең турында. Менә шундый кызыксыз кичәләр ул. Без аны бөтен трибунаны алып ташлап, президиумнарны алып ташлап, әдәби музыка кичәгә калдырдык. Халык шыгырым йөри башлады шулай. Менә ул вакытта кызык ул. Һәм түләү дә бик юк иде дөресен әйткәндә. Без бушка үткәрәдек концертларны. Артистларга түләү бар иде. Но үзләренең ниләре генә инде. Аларның ставкалары бар иде шундый. Мин түлидер инде аларга. Ул вакытта куелган иде бу мәсьәлә. Теге бер билгеле бер планлы бар иде. Хәзер бит булай җыелып, 1-2 кеше чыгып, каядыр чыгып кына керә, теге шын мәгънәсендә пропаганда юк. Ялгышмасам, сез инде шактый еллар укучылар белән, укучылар дип әйткәндә, мин монда теге мәктәп укучыларын гына күз алдында тотмыйм, гомумән китап укучылары белән очрашуларга йөрмисез. Кайыр вакыт баргалыйм инде, алай йөрмисез дип булмый. Баргалыйм ул чакырган вакытта гынамы, әллә инде сез үзегезнең инициатива белән чыгып китәсез? Чакырган вакытта гына. Чакырган вакытта гына. Булай юк. Барып кирип каядыр үз хотың белән йөреп булмый. Еш чакыралармы? Юк. Ни өчен икән? Мин бит үземне үзем пропагандаламыйм булай. Мине белмиләр дип уйлыйм. Шуңа мен канәгать үзем булай. Белдерәсе дә килми кебек ишәтер. Бүгенге көндә үзеңне танытуның бер формасы хәзер интернет челтәре аша, Instagramнар аша кайбер язучылар үзләренең шигырьләрен куя, шигырьләрен укый. Менә бу юнәлеш, ул сезнең өчен шулай ук ят әйберме? Минем Instagram бар, иде Facebookка да кергәлим мин. Анда күбрәк фотолар куям мин. Үземнең фотоларны. Берәр фикер кыска гына. Анда озын әйбер язып булмый ишәттеге. Озын әйберне кайда язалар микән дип уйлап йөрим мин, шуны әле сорар кеше табамын. Минем мәкаләләр бар, фикерләр бар озынрак теге. Аларны Facebookка биреп булмый инде. Теге телефонда или газетларга, газетларга, журналларга. Юк, анда да хәзер бик биргән юк инде. Ни өчен Марсель абый?
Алмыйлармы, теләмисезме, укучысы булмас дип уйлыйсызмы? Әйтәсе фикерләр күбесе әйтелеп беткән инде. Дөресен әйткәндә. Менә яңа әсәр язып ятам, аны инде Казанлыкларына дип уйлап торам инде. Әле конкурска бер тарихи бер язган идем. Бар инде әзгенә теге селкенү дигән. Ну, лекенге кебек активлык, публицист булып йөрүләр бетте инде хәзер. Үлгән сыер сөтле була диләр. Менә өлкән буын язучылар белән сөйләшкәндә, бигрәк тә матди хәл турында сүз чыкканда, алар күбрәк совет чорын искә алып, аны мактап телгә алалар. Бер китапка анда 1-2 ел яшәп була иде дип тә искә алалар. Сезгә ничек, менә сезнең өчен дә ул сөтле сыер кебекме? Хәзерме? Әйе. Хәзер түләү бик юк инде ансы. Гонорар дигән әйбергә яшәп булмый. Гомумән. Ну, төрле грантлар бирәләр бит хәзер, менә бу конкурслар була. Катнашырга була кешегә әзрәк акча эшләргә инде. Ягъни кызыксындыру чаралары бар. Бар әзрәк. Булай көндәлек матбугаттан инде гонорар алам дисәң, хаталанасың. Сез бит төп һөнәрегез буенча журналист. Менә 2007 елда, ялгышмасам, бер интервью вакытында сез мин татар матбугатын укымыйм, аның белән кызыксынмыйм дип әйткән булгансыз. Журналист кешедән мондый сүзне ишетү бераз сәеррәк тә. Менә бүгенге көндә сезгә татар матбугаты шулай ук әле кызыксыз булып каламы? Матбугат түгелдер, ул журналистикасын. Журналистикасы, әйе. Язмалар. Публицистика бик сыйг иде. Кыйбылык җитмәде бөтенләй. Шуңа атап әйтелгән фикер. Әйткәнмендер инде шуны. Хәзер әзрәк кыю әйберләр күренгәли булай. Ләкин хәзер мин гәзитләрне укый башладым. Ни өчен? Аның сәбәбен әйтә алмыйм нишләптер. Хәтта Комсомольская правданы ничә ел укыган, аны да укымыйм мин хәзер. Менә телефонны алам, соңгы яңалыклар, бөтенләй кыю фикерләр шунда бит хәзер. Ягъни мәгълүматны алу даирәсе тарайып бер ноктага юнәлә. Бу мәгълүмат алуда үз-үзеңне чикләү түгелме, әллә анда сезне канәгатьләндерәме? Чикләү әлбәттә. Хәзер менә мин аңа күнектем дә, хәзер туяда башладым. Яңадан газеталар сагындыра башлады. Менә мәдәни җомга газеты мисал өчен кызыклы чыга безнең. Анда тарихи әйберләр, теге җәелеп укый торган әйберләр бар. Мин теге информацияны гына укыга күнекмәгән бит. Без бит аналитика совет илендә публицистика башка бит ул. Кешеләр турында юк, әйбәт кешеләр, яхшы хезмәт эшләр турында, шундый ниләр, галимнәр турында гаҗәп кызык мәкаләләр булалар. Бит чит ил матбугаты ул ниндидер информация курылган. Бездә дә шуңа күчеп барган булалар, ләкин ул безгә кермәй, менә безнең күңелгә ятмый. Безгә хис кирәк язуда. Булай теге фикер әйтеп кенә кую кызык түгел. Менә шул җәһәттән караганда, миңа бу телефоннар иләр ордыра. Күңел иркенлекне тели. Сагындыра шын мәкаләләр газетада. Но андыйлар бик юк хәзер. Менә мәдәни җомга. Язучы Рабит Батулла. Марсель шигырьгә генә сыя алмаганга прозага күчте. Прозасы шигырьгә әверелде. Аңа сыя алмагач рәсем сәнгатенә күчте. Сез менә бу фикер белән килешәсезме икән, юкмы икән? Мин алдан үземнең фикеремне әйтеп куясым килә. Бу очракта Рабит абый белән килешмичә. Сез бит инде рәсем сәнгатенә мәктәп елларында ук кирешкән кеше. Бу очракта нәрсә дип әйтерсез бу фикергә? Мин художник буласым килеп йөрде, әлбәттә. Әкә мин бер вакыт сизә башладым, кагазга сыйдырып булмый.
сыйдыра алмайм. Мен гопкади мектеп елларында үтмәгәнмен теге мәктәбен, теге әзерлек мәктәбен. Методикасын. Мен шуңа соңга калганымны аңлап, инде менә шул шигырьгә күчтем, сүзгә. Сүз белән бирү, картиналарны сүз белән бирү, амма хисне. Менә шуңа күчкәч, мен рәсем сәнгате онытылды, бер кырга китте. Менә хәзер фотоаппаратлар чыкты, яхшы. Төшерү белән карап була. Менә шунысы шушы менә. Элек бит әллә чыга, әллә юк, сен аны белмәдең. Менә шул вакытта миңа ничектер фотога төшерү ушый башлады, яңадан кайттым. Шул художник булмаганга үч итеп була алмаганга. Шул рәсем сәнгатенә якынайдым кебек әзрәк. Яңадан. Кабаттан. 6-нчы класста беренче фотога төшерергә өйрәнгән кеше мин. Ул вакытта фотоаппарат та юк инде. Безне килеп өйрәттеләр азнакайда. Безнең мәктәп бик әйбәт, бик күп һөнәргә өйрәтеп чыгарды. Шулай да сез бит әле армиядә хезмәт иткән елларда Суриков исемендәге сәнгать институтына керергә ниятләп карагансыз. Димәк әле талпыныш булган менә бу рәссам булып китәргә. Ул дөресен әйткәндә талпыныш та булмады ул артык. Мин аннан язу алырга теләдем. Язу килде миңа, фәрәндә килергә дип. Шуның белән армиядән кайтып киттем мин. Шуның өчен шуның өчен генә. Бер сылтау гына. Шулай да менә шагыйрь Гази Нурмурат, әгәр Марсел Галиев язучы булмаса, һич шиксез рәссам булып киткән булыр иде дип белдерә. Һич шиксез ди. Димәк, бәлки Гази Нурмуратның үз күзаллавыдыр. Була алмаганмын инде, булмаган, значит. Күңелдә булган, ләкин тормышка ашыра алмаганмын. Монда мен үзем гаеп. Марсел абый, менә мин сезнең биографиягызны өйрәнгәннән соң күпмедер дәрәҗәдә шундый бер фикергә килдем. Сез озак вакытлар утырып, күп еллар дәвамында бер генә урында эшләгән кеше түгел. Ничектер анда менә 2 ел, 3 ел менә шундый аралык белән бу сезнең характер белән бәйлеме, бер урында менә ябышып ятмау, башка сәбәпләре бармы, нәрсә бу? Ул тормыш шулай үзенә үзе китереп чыгарды. Мин язучылар оешмасында 5 ел эшләдем. Мине көчләп диярлек казанлыкларына проза бүлеге редактор итеп чакырдылар, куйдылар. Анда Хәсән Сарян барга тиеш, ул үлеп китте. Була алмады. Менә Зәки Нурый редактор ул вакытта, баш редактор. Мине чакырды, мин тиз генә җыенып курыктым мин ул эштән. Мен өтірлер қойырға яратмайлар ең бірде. Мен айтам, нишек мен редактор боламын, өтір қойыр мен келер. Һәм мен Пшенчаварға қалып кеттім, ауылға 7 күн ятып, Пшенчавға келдім. Мен айтам, қойғаннардыр енді. Қойтсам, жоқ, сені күтеміз қоя келесің. Шул айтып, мен Қазанлыкларында 4 жыл мекен эшләдем. Аннары кеттім югары курсларға, Мәскәүгә. Әдәбият институтында. Һәрбер логичный бит менә чыгуның эштән. Һәм аннан соң инде бик кайткач бик эшләмәдем инде җүнләп. 1 ел, 2 ел анда. Сез менә шушы язучылык һөнәре белән. Мин ничектер яши алам санан тоелды. Ягъни үзегезгә ышаныч арттымы? Ну, акча булмаган айлар буладыр, 1 тиен сезгә. İpi bile, su bile durup yazadırıyım. Ben ondan tapmadım indirdi. Facia görmedim birini. Ben şuydur. Ben bu sonu uşamaydır kişiler. Bana ben irik gerek her vakit. İrikке tapındım. Özünden güven kişiye bu sonudan daha oraya yürüyük baydı. Durmuşta. Bana şimdi İrik yavladım en yüzüme. Менә ирек дигәннән сезнең ул характерга бәйледер инде. Бер әсәрегездә бу. Миңа үзенең барлыгын раслап, кирәк чакта аударып, бәрелеп китә торган пишмаклы кешеләр ошый.
Мондый кешеләр күп булдымы тормышта, пишмаклы кешеләр? Тәртипле булып йөргән кеше талантлы булмый дип саныйм. Тәртипле, галстук таккан, ул ниткән, бүтән нәрсә килгән. Әйе дип кенә тора, өлкән кешегә дә бернинди каршы әйтми. Аның үз-үзен тотышу өчен бик күп энергиясе китә дип саныйм мин. Шуңа күрә аның талантка калмый күп энергиясе. Үзен күрсәтергә генә кала тәртип итеп. Шуңа күрә мин ничек бар шулай яшәргә, турысын әйтергә, шулай үзем куйдым инде. Мәсәлән, мин бик күп җафаларда күрдем аның белән. Турысын әйтеп, нәрсәдер бәйләнеп, кеше онытмый икән бит. Мин анысын уйламаган. Ул аны аннары үсә икән кеше. Ул бит студентчакта гына тормый. Үсә. Должность буенча үсә. Вот шуннан искә төшерә. Шуннан үсә алалар инде. Шул вакытта. Менә ул гадәт бар. Андый кешеләр күп булмый әлбәттә. Ул андый кешеләр кызыклы кешеләр дип саныйм мин. Алар кызыклы кешеләр, алар сезгә, сез аларны дус итеп кабул итә идегезме, әллә менә тормышта ничек бар шулай? Ничек бар шулай? Менә Батулла бар, безнең Батулла, ул гел иплегенә йөргән кеше түгел, карап торга. Ул килеп кергән җирдә бөтен дөньяны үзгәртәдер ул. Аның сөйләве, аның теләсә инде темага гаҗәп кызык сөйләшә, әйтә. Ул гомумән тәртипле кеше түгел. Гаҗәп бер устоз булган икән, менә хәзер уйлыйм шуны. Ярактан торып. Ул безгә гел дәрес биргән икән һәр вакыт. Дәрес бирәм дип әйтмичә генә. Үзенең мисалында, үзенең фикерләре белән һәр вакыт безне гел әйбәткә өйрәткән үзе. Үзе булай әйбәт, тыныч, тәртипле кеше түгел. Олыгайга шулай була алмый, әлбәттә кеше. Бер чорда гына була инде кешенең талпаны бар. Тибенүе, ораннарны тибеп чыгу. Мин үлемнән түгел, яшәүдән курка башлыйм. Бу сезнең тиме яшәсен әсәрегездән алынган юллар. Ничек аңлатырга Марсель абый? Мондый тойгы кайчан килде ул? Әллә ул даими булып торамы? Яшәүдән куркыта инде, яшәү. Бик катлаулы бит дөнья, дөресен әйткәндә. Һәм аны катландыручы кешеләр дә күп. Ул булай үзе дөнья катлаулы түгел кебек ул. Табигый агышына карасаң, иртән кояш чыга, кич бата, шулай. Бит инде яз була, җәй була, бүтән нәрсә планлы бара табигатьтә. Шуны бит бозарга кеше бит бозарга тырышучы кешеләр бик күп. Ягъни без үзебез катлауландырабыз. Җәмгыятьләрне үзгәртеп, әлләйләр бар бит. Аның тарихны укысаң гаҗәп бит. Менә лирик фәлсәфи язучы буларак дип әйтегез әле. Сез менә бүгенге җәмгыятькә нинди диагноз куяр идегез? Үзебезчә яшәргә теләгән булабыз, үзебез һаман кешедән күреп эшлибез күп нәрсәне, чит илләрдән. Аларча да эшли алмыйбыз үзебез. Менә гел буталабыз бит без. Бигрәк тә менә ул милли мәсьәләдә безнең илдә милләт аерым бер төрле ил. Башка илләрдән аерылып тора. Безнең йөзләгән милләт бар бит бездә. Аны бөтенләй хәзер искә алу тибеп кенә китәләр. Милли мәсьәләләр буенча министерствода юк бит хәзер. Юк, агентлык кына бар. Комитет. Әйтик, кайбер илләрдә 4 милләт бар икән, 4-се дәүләт теле санала. Бездә бит алай түгел. Телләрнең шушы хәлгә килүе бу инде күрелмәгән хәл. Без бит сугыш вакытында да онлап газет чыгарган халык фронтта татарча. Татар мәктәбеннән киткән сугышчылар геройлар булдылар безнең. Шушы ил өчен дөресен әйткәндә.
Biz bir нәрсе соңга суы юк бер-берне. Менә сезнең милләтнең юкка чыгу формуласы сезнең тарафтан уйлап табылган димме инде, менә шундый фәлсәфи фикерләрегездән туган. Башта тел бетә, аннан моң бетә, аннан хәтер бетә дип әйтәсез. Бүген инде без янәсе беренче стадияда тел бетү процессы бара. Менә русларда бар бит әле точка невозврата дип әйтәләр. Менә шушы тел бетү процессында без әле кире кайта алмаслык шикне уздыкмы, юкмы әле? Аны узмадык дип саныйм мин. Кирегә кайту, бу хәлне уңаякка үзгәртергә безнең әле мөмкинлегебез бармы? Бар. Ул менә майяларда Америкада бит алар бик күп майя дип атала, инде бик күп халык бит анда. Йөзләп төрле милләт. Аларның телен укытмый башлыйлар мәктәпләрдә. Күбесенең инде. Указ белән. И тагы бер әйтик 70 елдан соң укыта башлыйлар. Рөхсәт бирәләр. Әйе. Ләкин кайта алмыйлар дип. Вакыт узган. Әйе. Кайта алмыйлар. Менә шулай да булырга мөмкин. Алай дисәң, менә яһүдләр кайтты бит үзләренең теленә. Биткән телләрен торгыздылар. Әйе. Әмма моның өчен дәүләтчелек кирәк. Моның өчен байлык, дәүләтчелек кирәк. Менә без әйтәбез инде иң беренче чиратта, әгәр дә без телне саклап калырга теләсәк, иң беренче шартларның берсе татар теленең куллану даирәсен арттыру. Аның инде юллары күп, нинди юнәлешләрдә без татар телен арттыра алабыз. Мәсәлән, гади генә бер мисал, югары уку йортларында ана телендә белем бирү мәсәлән. Инде ул кайчандыр безнең 90нчы елларда башланган да иде. Бүгенге көндә инде бу процесс бөтенләй сүнеп бетте хәзер. Бер яктан менә юлы бар, татар теле даирәсен арттыруның бер юлы югары уку йортларында ана телендә укыту. Менә бу максатка ирешүдә иң төп проблема без шуңа килеп терәләбез. Ничек ирешергә аңа кабаттан? Ул бик катлау да түгелдер инде беләсең. Бер уйласаң катлаулы түгел, гади генә. Анда бик күп якларның килешүе кирәктер инде. Марсель абый, менә без милли горурлык сүзен ишетәбез, соң вакытларда кабатларга яратабыз. Милли горурлыкны тәрбияләү, булдыру. Шәхсән менә сездә, сез бит инде совет чорында тәрбияләнгән кеше, милли горурлык дигән сүз төшенчәме, хисме, ул кайчан барлыкка килде? Сез аны бераз мисаллардамы, бәлки хәтерлисезме, юкмы? Әллә ул еллар узгач кына шулай искә төшәме? Менә бу шулай булган икән дип. Милли горурлык миндә юк ул дөресен әйткәндә, мәктәптә укыганда идек. Аны мәктәптән бирмәйләр. Инде укытучылар да алай. Әмма милләт сүзендә кулланырга ярамыйдыр бит. Татар сүзен дә бик әйтергә ярамыйдыр, дөресен әйтергә кирәк. Мәдәрисәгә халкым дигән сүз уйлап чыгарды шигырьдә. Шул милләтне алыштырырга. Халкым дигәч ярый, ничектер. Әле гомуми мәгънә, бар халыклар. Мен менә тарихны укый, үзебезнең милләтнең бик зур тарихка ия, бик зур көчкә ия икәнен аңладым менә. Шунда башланды минем үзеннән-үзе студент чакта. Без мен татар, татар индиләре менә армиядә, казармада, татар индиләре. Үзбеккә үзбек дип эндәшмиләр. Шуваш дип тә эндәшмиләр. Мари дип тәме. Нигә татар дип эндәшә? Мин бик башта үпкәлидер бит. Соңдан карыйм, мен мыскыл итү дисәң, мин дивизия штабында генераллар белән, генерал полковниклар белән бер этажда иң катлаулы мозговой центрда биртәләр инде. Оператив отделда эшлим, дивизия штабының. Миннән ничек мыскыл итәргә мөмкин? Дивизия штабында иң катлаулы сызымнар сызып утырам. Димәк, мин шуннан соң моңлый башладым.
татар деген сөз ұшый аларға іштен. Алар аны дұшман етіп көре, етігі рус кішісен тігі. Тыштан тігі, тарихтан. Күншілік те бар, татарин деген сөзін әйткеш рәхәт болып кететігілерге, бұл сөз yoğangırау бұл сөз бейді. Бек күшлі исім бейді бұл. Әгерде біз міскін бір юаш аваздардан тұрған исім кетсек, көптен біткен болар деп ойлаймын. Татар, тігі yoğangırы, рәхәт, әне, жылдап етсең де күшлі шыға бейді, күшіні ұята. Міне, шыннан соң мен ол сөзге үнетмей башладым. Ашуым келмей башладым, татарин дегенге. Яғни ол керісінше сізді ғұрлық қана болды. Әйе. Мен шыннан башланғандыр, бәлкі, шулай оқ, теге, татарин деге. Анарсын бір сәйт бізберді, бұй татары 300 лет держали нас под игом дейді. Потом Чингисхана деп әйттейді бұл мен. Мен Чингисханны білмедірейім, жүннәп. Іштіп кіне білеміз, ол вақытта китап бар, жоқ. Қайтқаш Чингисхан торында Харадаван деген кіші жазған болған екен, ол шетелде өлген, ол қолмық өзі. Шоның китабын тәржіме етіп, татаршада шығардым, русшасында теге мұлайға көшетіп. Потом Чингисхана деген. Чингисханның büyük полковой tanıyor dünya. Hem minanın Tatar eken dakaza ettim. Çingizhan'ın Mongol tugul o. Bir aybir yazarga bölümüne kirişekte. Ömür olsa indi. Allah birsa. O minanın oğlunun yen çıkardım men köpten tugul. Miras jurnalında oğlunun şejeresin. Jushi Han'ın. Anın 16'lap hatını bolayın diye bağlar köp. Bir balasının da ismi neydi? Mongolca tugul. Kapşak Tatar tilinde bütün isimler. Bana biz Nugay deyip irtemiz biz. Nugay anağı Jushi Han'ın. Nugay'ın etisi Tatar. Tatar bolgan. Maşallah zor harfle yazılan isim. Bunda Mongol'un katışı yok bir neydi? Bana şuşunlarını bile ekringine Tatarga qarata, özünün milletine qarata ararlıq hissi yana. Tarixini bereye gerek, uqtıra gerek bağlara. Rus kişisinin yaman işi üzünəginə düşə. Tatar yamanlıq qılsa, qarası bütün millətini qırımlay. Şuna görə biz ikilətə işən, ikilətə aqıllı, ikilətə batır bulub qına özümüzni rastlay alabız. Bu sizin sözlər. Demək bizə ikilətə küntün işlərə şabarğa tur kiladigan sözmü? Şolay mine bizning bir geroy da Musa Ceyl boshini kestirib qana ola. Geroylikda. Bulay gana olib bo'lmay geroylik. Boshini kestirishga kerak. Mine gel shundayni biz qurbonlar orqali. Qurbonlar ham men ana narsadan aytdim. Tege armiyada bir soldatning aqshasi yo'qoldi. Kazarma bir bitindi bütünlüğe. Kubriklar 4 öy. Biz 100'den işe kişi yaşıyoruz. Şundan Tatarlar yığılışıp büyük Tatar bula kurmasının tigi qorak deb süyeşebiz. Çünkü Tatar bulsa urlagan kişi. O Tatarin ukral diler. Ruslar. İli biten halk barsa. Rus soldat olgan bulsa o plahoy par Rus degan söz bolmay. Tatarin bulatыңында Tatar bulsa. Mana şuna göre aytilgan söz ol tigi Tatarga yoramay, андай neydi, sanatırga. Çünkü bütün milletke düşüyor. Tabi. Sizden tuğan yaklarınızga koytup geliyik eli. Son bulsa da. Indi Oznakay rayını Baltaşa olan iske düşürdük. Tuğan tübəyigizden Oznakay bitinde o özünün şatırtağı bilen bütün Tatar dünyasına məğlum, tanılgan. Mine şuşu şatırtauğa siz 33 yaşınızda gene көтәрелгәнсез, менгәнсез. Sizge mine şuşu bu tau ул яшькә кадәр илһамландырмадымы, ул сезне чакырмадымы? Sizge мөмкинлек булмадымы шуның тау битләрендә уйнарга? Мен ертән капкадан чыккач, 33 yaşa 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 33 yaş
шул якка карыйдыр. Авылның башындарак торадыр без бер 6-7 калайын. Офакта зәңгәр пирамида булып Шатыртау күренә. Мин капкадан чыгуга күндә шуны карыйдыр инде. Исәнме дигән кебек. Әммәне турында ничектер уйланмаган. Бер меңгәш бүтән инде мәңгегә яраттым мин аны. Ул булай ярактан зурда кебек түгел Шатыртау. Аны Туфан мен үлем бер Хельсинкида татарлар белән очрашкан вакытта мине таныштырганда әйтә, менә ди туган ягында түңгәк кадәр бер тау бар. Шуны ул Тяншан кыяларына тиңләп күтәрде. Күргән иде. Ул чынлап та бик түгел. Өстенә менгәч гаҗәп инде. Менә нинди хәлдер ул. Ул бит Бугылма калкулык өстендә утырган таш. Шуңа күрә ул ни? Теге Бугылма калкулыгы да керә аның бейеклегенә. Ул аның өстендә җилгә ята алмыйсың син, җил синде күтәреп торгыза менә шундый. Бер 30 чакрым әйләнәли күренә бөтен дөнья. Сезнең беренче менә ул инде аңлы рәвештә булдымы? Аңлы рәвештә мин әйтәм, ничә иштән хыял бар менә һаман. Һаман булмайды. Иптәшләр белән анда бер кеше эзе юк иде. Үлән гомумән тапталмаган итмәгән. Бер кеше белмәгән. Менем дә шок каттым я. Төшмәчә йөрдек бер 2 сәгать. Биягына чыгабыз, биягына. Ул бер зур җәнлек сыртында торган кебек торасың өстендә. Кайткан саен аннар сыйны менә китте инде анда. Ритуалга әйләнде безнең. Бер вакыт Нур Әхмәдиевнең әтисеннән сорыйм. Аларның авылы Шатыртауның сул ягында, ярак түгел. Әсәй авылы. Шагыйрь Нур Әхмәдиев. Әтисенә 96 яши. Гариф абый әйтәсен, Шатыртауны кашан күрдең? Бәләкәй чакта 6 яшьтә үтеп киттек ди, артыннан ди, әти белән, арба белән, ат белән. Кашан меннән соң дигән, менә узган ел ди, беренче мәртәбә малай менде ди. 90 ел. 90 ел. Ничек мен метрлык мәйтәм 90 ел. Элек бит аның ди авторитеты юк иде, Шатыртауның булай ди. Белмидерик булган ди. Бәяләнмәгән. Бәяләнмәгән. Бәхетем дә, ләхетем дә синдә булсын туган җир. Бу сүзләрне турыдан-туры аңларгамы, Марсель абый? Аны инде ничектер онытасы килмәй. Шатыртауда теге не ул беләсем кашан язылгандыр. Ниде Күктүбәдә Кырымда Максимилиан Волошин дигән шагыйрь яшәгән заманда. Аның музее бар анда. Ул 5 гектар җир калдырган, язучыларга мәңгегә дип җимеш бакчасы белән һәм йортлар белән. Аны хәер алдылар инде байлар. Анда барып булмый. Тау өстендә шуның кабере бар. Биек тау өстендә, диңгез буенда. Анда чәчәк алып менергә ярамый, таш алып менә һәр кеше. Кечкенәме, анда зурмы, бер таш алып менәсең. Анда пирамида кебек таш. Хасил булган. Менгән бер кеше. Менә шуңа кызыккан идем. Сезнең бала чактан яратып ашаган ризыгыз салкан сөт һәм ипидән, мичтән яңа гына чыккан кайнар күмәч ипи. Күмәч түгел, вакытта арыш ипи. Арыш ипи. Менә инде гомер итү дәврендә күп нәрсәләрне татып карарга туры килгәндер. Бу ризыкның тәме сезнең өчен әле дә беренче урында каламы? Шулай кайр вакыт менә туйла төрле ризыклардан, банкетлардан шул сөт алып, кара ипи белән сөтне ашап кую ул бер бәхет кебек тоела инде, бала чакка кайткан кебек. Ләкин теге сөт тә юк, теге ипи дә юк, әлбәттә, башка тәме.
Arslan abi, бик зур рәхмәт сезгә. Шикерсез әңгәмәгез өчен. Сезнең әле иҗат җимешләрен безгә укырга, күрергә язсын. Рәсемнәрегездән, сурәтләрегездән, фотографиялардан һәм дә китап битләреннән. Сезгә сәламәтлек телибез. Иҗат уңышлары. Рәхмәт, рәхмәт.